Тырыш мөслимлеләр бүген бакча үсентеләрен үстерү, тәрбияләү белән мәшгуль. Февраль азагында күпләр помидор, кыяр, борыч чәчеп куйган. Кайберәүләр әзер үсентеләрне парникларга да күчереп утырта башлаган. Рассадалар өйдә, менә шу арада да чыгарып утыртырга җыенам. Күпләп суган утыртам, күпләп пишерләр утыртам, чөгендерләр, бәрәңге утыртабыз, бакчада утыр. Без миварыш башта яшәйм үзем. Бәрәңгеләр әле бакчада сөрелмәгән әле. Сарымсаклар утыртам ел сайын. Карлыганнар бар, крыжовниклар бар, алмалар бар бакчада, аерым бакчада. Чәчәкләр утыртам. Бакча, как всегда, инде утыртабыз, помидорлар Аллага шөкер, кыярлар утыртабыз Аллага шөкер, бар да бар Аллага шөкер. Салатлар жасыйбыз Аллага шөкер. Помидорлар, кыярлар заготавливать итәбез инде. Ну, как всегда, инде, чё уж, мин тем более берзен булгачтын инде готовлю барсында и җибәрәм инде балаларга инде җибәрәм инде. Бей безнең елдагыча инде помидорлар инде күбрәк утыртабыз. Помидор, кызыл борыч. Минем үземнең теплица юк инде. Тышка гына чыгарып утыртабыз ачык һавага. Нигә дигәндә безнең мал-туар күп, ул теплицалар белән шөгыльләнергә дә вакыт кирәк бит инде. Biz инде үз ихатабыз белән торабыз. Үз ихатасы белән торган кешеләрнең әлбәттә бакчалары була. Яшелчәләр утыртабыз елда, Аллага шөкер, күпләп утыртам инде мин. Минем семьям ишле, 3 балам, ирем, әнием безнең белән. Помидорны 200 төпләп утыртам. Елда эшкәртергә яратам. Biz үзебез инде күп фатирлы йортта торабыз. Шулай булса да рассадларны утыртырга тырышабыз инде. Помидорлар, ниләрне, борычларны без чәчәбез. Әниләребезгә инде шәхси йортта, аларның шәхси йортлары булса сәбәпле инде без аларга шунда утыртабыз чәчәкләрне, помидорларны һәм үзебез утырткан үсентеләр алар бары да файдалы була. Помидор, кыяр, кабачки, шундый тиләй. Үзем үстергән ризыклар тәмле дә була, ясау да рәхәт, үзнеке инде. Иртә яздан карлар эреп бетү белән бакчага чыгып, кара көзгәчә шунда булучыларга сакланырга гына кала. Тырышып үстергән үсентеләр мул уңыш белән сөендерсен. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.